Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Соңгы вакытта мәҗлесләргә йөргәндә яшь кешеләрне күрергә туры килә. Кызлар, егетләр, һәм инде яшь кешене күргәч, иң беренче сорау: "Иләнгәнме соң? Кияүдәме соң син?" дип сорау бирә. Әллә инде олыгаюдан шундый сораулар килә беренче чиратта. Элек яшьрәк вакытта алай дип уйлаган юк иде. Бәлки олыгая төшкән сайын кешенең гаиләле булу, иләнгән кияүдә булуы аның тормышында бик мөһим роль уйнаганын аңлый башлыйсыңдыр. Чыннан да бүгенге көндә яшьләр иләнергә, кияүгә чыгарга ашыкмыйлар. Гаилә корырга ашыкмыйлар. Инде хәзер иләнүчеләрнең яшьләре дә 30га якынайып килә. Элек 18-19да инде вакыт дип уйлый башласалар, аңа кадәр әле 14тә, 15тә инде кызларны бирергә кирәк диеселәр. Бүгенге көндә андый фикерләр бөтенләй юк. Әлбәттә, гаилә кору, иләнү, тизрәк эшләү бу эшне бу бер мәсьәлә. Ләкин икенче мәсьәлә үзеңнең ярыңны ничек табырга, ничек гаилә корырга, каян эзләргә. Һәм әлбәттә бу мәсьәлә белән бүген инде мөселман яшьләре дә бик кызыксыналар. Чөнки без мөселманнарга урамдагы танышу бик килешеп бетми. Ә бит яшьләр күбесенчә урамда танышалар. Үзләренә ошаган бер кызны, бер егетне күрәләр дә, гадәттә егет кызларга килә инде. Күрәләр дә, исемең ничек, син миңа ошадың, син матур икән, прикольный икән дип танышып китәләр. Аннан соң инде әйдә затып куйым, әйдә монда тегендә барабыз, әйдә йөрибез, шулай бит, менә шулай йөрешеп китәләр. Йөргән вакытта миңа калса күбесенең аларның башында иләнү дигән уй юк, кияүгә чыгу дигән уй юк. Күңел ачу. Аннан соң инде мин моны яратам икән дигән уй килә. Аннан соң инде билгеле бер вакытка җиткәч, бәлки иләнербез әйдә дип уйлап куялар. Ул теге баштан ук махсус бу кызны күрдем дә, иләнәсем килә, кияүгә чыгасым килә дигән уй юк. Менә инде шушы этапларда ук без үзебезгә билгеле бер нәтиҗә ясый алабыз. Әлбәттә иләнешәләр, гаилә коралар. Үзләре табалар бер-берсен. Яратышалар дип әйтергә була. Ләкин алайсаң нишләп соң безнең илебездә 75-80% иләнешкән кешеләр аерылышалар. 75-80%, 50 дә түгел бит. Бу бит инде 100%ка килеп җитә. Димәк, һәрбер иләнгән, кияүгә чыккан кеше аерылышып бара дигән бер нәтиҗәгә киләбез. Бит үзебез иләнәбез. Үзебез сайлыйбыз. Беркем мәҗбүр итми. Кай вакытта әти-әни дә каршы була әле. Бу килешми безгә. Безнең дин түгел, безнең милләт түгел. Я булмаса, бу безнең яктан, безнең төбәктән түгел дип әйтеп карыйлар. Ләкин яратабыз. Ярату бөтенесен тигезли, бөтенесен рәтли, шулай дип уйлыйбыз. Алайсаң каян килеп чыккан бу аерылулар? Димәк, без уйлаган план эшләми. Яратышып, үзебез табып биләнү дигән план эшләп бетерми. Монда икенче усул кирәк хәзер. Икенче усулны каян алабыз? Үткәнгә әйләнеп карыйк әле. Кешеләр ничек иләнгәннәр, ничек кияүгә чыкканнар. Иң беренче чиратта баланың элгәргәнен әти-әни күрергә тиеш. Безнең хәзерге вакытта әти-әни өчен бала ул гел бала булып кала, 50гә җитсә дә кашык белән ашата әле уларны. Кичкенә бит әле ул ди. Чөнки үзең улы булгач, үзеңнән кичкенәне кичкенә дип уйлыйсың инде син. Ләкин бу дөрес түгел. Бала җинси яктан өлгергәннән соң син инде аңа улы кешегә караган кебек карарга тиеш. Эш куш, олыларча сөйләш. Син инде хәзер аңларга тиеш аның улы кеше икәнен һәм улларга нәрсә кирәк булса аңа да шул кирәк. Ул да кары егет кызларга хәзер. Бала түгел әле, ул курчак белән уйнап утырса да. Һәм инде син шул вакыттан ук уйларга тиеш аның иләнүен, кияүгә чыгуын. Инде гашык булу дигән нәрсә динебездә дә бар ул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ике кеше бер-берсен ошатса иләнсеннәр ди. Әмма яшь вакытта гашык булырга мөмкинсең син теләсә кемгә. Чөнки ул син гашык булган кеше, ул иң яхшы кешеләргә булырга тиеш дигән сүз түгел.
Монда бары тик йөрәгеңнең яратырга әзер булу сәләте генә бар. Йөрәгең синең менә шушы бер 18ләрдә, 19ларда, 20ләрдә кемне күрсә шуңа гашык булырга әзер. Кем якынайса, кем елмаеп караса, шуңа карата синең якты хисләрең туа. Һәм шуңа күрә дә егетнең кызның шушы яшен тотып алып, әтисе белән әнисе аның алдына үзләре теләгән, үзләре сайлап алган, тикшерелгән кешене китереп куйсалар, гашык булуда бар, тикшерелгән кешедә бар. Менә шушы план турында бүген уйлый башларга кирәктер дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, әти-әнинең өйләнгәндә кияүгә чыкканда катнашуы бала гомерендә ул ышанычлырак. Чөнки әти-әни улы кеше. Алар гашык күз белән карамыйлар. Алар карыйлар инде тәҗрибә күзе белән. Төпле микән? Нинди гаиләдән икән? Әти-әнисе ничегрәк? Сөйләшүләре ничегрәк моның? Уй-фикер иртешләре ничегрәк икән моның дип, менә шулай итеп алар инде сөйләшәләр. Һәм үз балаларын киләчәктә бик күп проблемадан саклап кала алалар. Инде әгәр дә шушы балалар бер-берсенә ошап китсәләр, әйткәнемчә яшь чакта бер-береңгә ошау мөмкинчелеге ул инде 100% диярлек. Ошамыйлар икән, проблема юк. Миңа ошамый бу диде, ара аерыла. Әмма бер-берсенә ошап китсәләр, шулай итеп тикшерелгән килеш дип әйтик. Менә монда инде ышанычлы төпле гаилә кырылуы мөмкинчелеге күбрәк. Һәм әлбәттә без бит аңлыйбыз. Мәхәббәт ярату ул менә 4-5 ел йөриләр кешеләр, бер-беребезне яратабыз дип, үлеп яратабыз дип. Ахыр чиктә өйләнешкәннән соң 1 елда тора алмыйлар. Чөнки аерылышкан кешеләрнең аерылулары 60% аерылучылар, алар 1нче елга туры килә икән. Ягъни ышанышлары акланмаган. Мәхәббәтләре беткән. Бәлки мәхәббәт тә булмагандыр. Бәлки ул бер дәрт кенә булгандыр. Бер-береңгә тартылу гына булгандыр. Һәм күп очракта ул шулай да. Менә шуңа күрә дә элекеге вакытта әти-әни катнашырга тырышкан, эзләргә тырышкан. Әти-әниләрнең вакыты булмаса, аның белән махсус кешеләр шөгыльләнгән, тәҗрибәле кешеләр шөгыльләнгән. Һәм инде алар менә бу гаиләгә туры килә, бу гаиләдә бу кыз бар, монда бу егет бар дип кавыштыра торган булганнар. Алар әле аның өчен кайберләре акча да алганнар. Әгәр дә кавыштырып куйсалар, мәсәлән, берәр байрак кеше белән, ул чиракта аңа күбрәк тә түләгәннәр. Моның бернинди зыяны да юк. Бу нормаль күренеш. Һәм әлбәттә гаилә кырганнан соң мондый гаиләләр ышанычлырак, наклырак булып чыга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына да киңәшләшеп килгәннәр. Бер хатын-кыз килә дә сорый: "Расулуллаһ, менә 2 кеше кулымны сорый. Кайсына кияүгә чыгым икән?" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Берсенә дә чыкмады. Берсе гел таяк белән йөри ди, ягъни хатынын кыйнаучан була ди, икенчесе хәерче ди. Син чык менә моңа ди." Өченчесен әйтә. Бүген бит андый киңәшләшү дә юк. Кеше инде алада, прикольный ди дә иләнеп кияүгә чыга. Аннан соң тора алмыйбыз ди. Балалар белән калалар бит. Бүгенге көндә 80% балалар әти яки әнисез үсәләр. Бу бит инде начар күренеш. Аларга бит инде бала чактан ук үзенә күрә бер тәрбиягә салына хәзер әтисезлек, әнисезлек. Менә шуңа күрә дә әкрен генә шушыны төзәтә башласак, балаларыбызның киләчәген уйласак, бу безгә әти-әниләргә дә бик күңелле булыр иде. Яшьләргә әйтәсе килгән сүз нәрсә? Иләнешкән кияүгә чыккан вакытта әти-әнинең сүзенә дә колак салырга кирәк. Кайтып мин иләнәм, мин кияүгә чыгам дип кенә әйтергә түгел. Менә шушы кешегә кияүгә чыгарга телим, иләнергә телим, әти-әни сез нәрсә уйлыйсыз дип әйтергә кирәк. Каршы килсәләр, уйламада араны эс. Ничек кенә яратсаң да. Ләкин хуплыйлар икән инде. Инде иләнешеп торырга мөмкин. Әти-әнинең хәйр-фатихасы белән кырылган гаилә ныграк була һәм дөресрәк тә була. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.